Район мәдәният һарайында Туфан Миңнуллиндың «Алты кызга бер кияү» дип исемләнгән пьесаһы тамашасы хөкеменә сыгарыласак. Рольдәрдә Галим Кинябулатов, Миңзәлә Хөснетдинова, Гөлдәр Гобәйдуллина, Зәйтүнә Буранбаева, Резида Исламгулова, Мөнирә Төхвәтуллина, Тәскирә Илмөхәмәтова. Назлы елга халык театры режиссеры Фәймә Акюлова спектакльдә февраль адактарына сәхнәлә куерга ниятләй. Бұл спектакльдә 7 кеше катнашалар, күбеһе хатын-кыз һәм безнең бер ир инде. Спектакльдә 3 кеше безнең электән театрда уйнап йөргән актерлар, 4-үе инде беренче тапкыр гына спектакльдә уйныйлар. Спектакльдең темаһы шуга корылган инде, хәзерге вакытта хатын-кызлар, яңгыз хатын-кызлар бик күп. Бұл спектакльдә ла шулай ир-аттар тормышта ла әз бит инде. Һәрбер хатын-кыз гаиләнең йылыһын тоеп яшәгәһе килә. Шуга Рахматулла Хурматуллович инде безнең төп героебыз, уның эргәһендә хатын-кызлар күп. Һай дилләү, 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 алты кызга бер кияү. Һай дилләү, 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 алты кызга бер кияү. Мин Надилга театрына беренче мәртәбә аяк басуым моны. Фәймә Миньяровна мине тәүгә сакырды. Шул рольгә Гөлсара ролен уйнайым. Шул роль миңа бик нык охшаны, күңелемә ятты. Белмәйм, ничек уйнармындыр, халыкка сыгарам инде, нимә дип әйтердәр, аныһын белмәйм. Миңа бик охшай ролем. Кызларның билләре бит 60 сантиметр гына булырга тиеш. Элекке рольдарым гел минең һугыш вакытына туры килә ине, һугыш вакытын тасвирләй ине. Бына был ролем минең хәзерге заман тормышына тап килә. Хәзерге заман хатын-кызларының торышын, эштә ничек йөрүләрен шуны белдерә. Спектакль актуаль булып ханалган хатын-кызның бүгенге көндәге ролен, ир менән хатын араһындагы мөнәсәбәтте, тормыш канундарына яраклашып яшәү кебек проблемаларда яктырта. Мин театрда беренче мәртәбә катнашам. Бу роль миңа якын да, үземә охшый да. Чөнки хатын-кызлар бит инде аларны яратырга кирәк, аларны көн сайын көйләтергә кирәк. Алар теге скрипка кебек аларны көйләтеп тормасалар, инде әче тавышлар чыгара башлыйлар. Шуның өчен инде хатын-кызларны яратырга кирәк, алар яратуга мохтаҗлар. Нимә дип әйтәһең? Улар һез булганда гына һәйбәт, һез юкта ызгышалар дип әйтәм. Кем монда ызгыша, кызлар? Кем монда ызгыша? Кем ызгыша? Мариялар усалрак була бит инде. Минең үзем дә усал тормышымда, миңа тура килә дип уйлыйм инде. Шуның өчен мин ошо рольдә һайлаганнарына бик шатмын. Мин нитмәсмен, кара якмасмын дип уйлыйм. Халыкка ярарга тырышам. Шулай рәхмәт барыһына ла. Ана шул бит инде. Һезгә карап, мин ашыгам. Ниssä килмә бына ошында? Һез утыраһыгыз. Тәүге тапкыр түгел, әсә күңеле балала дигән спектакльдә лә уйнаган инем. Кинола тоже төшкәйнем кыркызларында. Был ролем тоже бик охшай миңа. Нык шундый үҙемә калһа, үҙемдең күңелемә турышлы роль эләкте миңа. Ай ярым дәвамында барган репетицияларга рольдәрне башкаручылар бик теләп йөри. Мәдәният, кино һәм театр тормышында кайнап яшәүче актердар һынатмас премьераны тамашасы яратып кабул итер дип ышанабыз. Пьеса бик күңелле, килегез, күрегез, рәхәтләнеп ял итеп, көлеп, куанып кайтырһыгыз.